Моңаршы югалганнар да. Аккыш станциясыннан Дарма егетләре җирне бұраулаганда очраклы рәвештә энергия белән зур кесәне тишәчәк. Моның аркасында сез бу утрауга җимерелеп төшәчәксез. Бу энергияны ничек юк итәргә телисең? Водород бомбасын шартлатам. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Мин кушылсам каршы түгелме? Әлбәттә. Балык кирәкме? Рәхмәт. Мин ашадым гына. Син монда карап өчен дип уйлыйм. Әйе. Алар утрауны ничек тапкан? Алар йөзеп җиткәч сорарсың. Миңа сорамасам да була. Син аларны китердең. Мин ялгышам дип расларга тырышасыңмы? Син ялгышасың. Шулаймы? Алар киләләр, көрәшәләр, җимерәләр, бозалар. Ахыр һәрвакыт бер үк. Ахыр бер генә була. Моңарчы булган бар нәрсә бу кереш кенә. Минем сине үтерәсем килә. Әйе. Бер көнне иртәме соңмы? Мин юлны табачакмын, дустым. Аны тапкач, мин монда булырмын. Синең белән сөйләшергә шатмын, Джейкоб. Мин дә шат.